Кире элеккеге кебек халатына кайтару мөмкин түгел татар бистәсен. Әлбәттә, хәзер анда төрле милләтләр яшиләр, төрле кешеләр яшиләр һәм син әйттең иске татар бистәсе турында, шулай бит? Иске татар бистәсенә кайтырга кеше әлбәттә хәзер тели. Яңа татар бистәсендә анда әле төзекләндерелмәгән, ул шундый район, анда мин уйлыйм, гади Казан шәһәре кешесе дә теге шикләнер иде, анда күчергә кирәкме, юкмы, ләкин без үз ягыбызда нәрсә эшли алабыз? Мәсәлән, иске татар бистәсенә күп кенә дизайнерлар, яшь татар дизайнерлары күчә башлады. Менә шундый яңа иҗтимагый үзәкләр белән тулыландырса бистә, ул дөресрәк була. Менә ул ничектер механик рәвештә яисә анда кешеләрне, фақат татарларны гына монда күчереп, аны инде хәзерге вакытта күз алдына китереп булмый. Ул хәзер зур шәһәрләрдә башкача эшләнә. Һәм инде менә шушы иҗади кешеләр артыннан, менә уйлап карагыз, теләр идегез микән сез шундый иҗади яшьләр анда үз эшләрен алып баралар. Ул урыннар, тарихи урыннар сакланган, төзекләндерелгән, анда җәяүле урамнар күп. Андый урынга күчергә теләр идегезме татар мөхитле? Әлбәттә, без андый урынга күчергә теләр идек. Есть законодательные вещи, да, связанные просто с порядком там, расселения ветхого жилья. Есть их собственные жизненные процессы, которые уже сложились. Символически мы можем их вернуть, если с вашей помощью активно обратимся к ним и попросим их написать нам и рассказать о своем впечатлении. Хотят ли они там жить снова или не хотят, мы сейчас не можем говорить с вами, поскольку их здесь нет. Җитәкчеләр татарлар белән бәйле бистәләрне торгызырга, татар рухын булдырырга бик ашыкмыйлар кебек. Конкрет әле гамәлләр күрми. Сез бер инде дәүләт программасы яки ниндидер махсус инициатива кирәк дип уйлыйсызмы? Һәм сезне тыңлыйлармы өстәгеләр, җитәкчелек? Гомумән, бистә проекты ул үзе шул инициатива инде. Менә булган татар мөхите монда сакланырга тиеш. Аның турында без менә сезне дә юкка җимибез бит инде, менә сөйләшмибез, чөнки бу үзебездә булган идеяны без дәүләт кешеләренә дә, бу проект белән шөгыльләнүче кешеләргә дә һәм анда яшәүче кызыксынучы кешеләргә дә җиткерәсебез килә. Бармы дәүләт инициативасы? Дәүләт инициативасы ул ягъни кем безгә акча бирә, һәм без аны нәрсәдә эшлибез. Без аны нигездән китмибез, без уйлыйбыз, нәрсә кешегә реально кирәк. Рәсми кешегә без бу безнең тәкъдимнәр, алар коммерческий проектлар, дөрес әйткәндә, аларның реаль эффекты була. Мәсәлән, арның арасында, мәсәлән, безнең тәкъдимебез бистә музей ясарга, чөнки бездә ничәмә бистәләр бар, берсендә дә бистә музей юк. Әмма бу феномен беренче тикшерелмәгән, үзләштерелмәгән, аның турында беркем дә сөйләми. Мәсәлән, икенче тәкъдим бар иде безнең бистәдә Ришпорт урнашкан һәм автовокзал, димәк, бу аны Болгар белән бәйләргә һәм иске татар бистән беләргә зур гына бер туристик маршрут ясарга. Мәсәлән, туристлар килә Болгарга, районнар Алтын Урда тарихына, аннары килә Яңа татар бистәсенә, татарлык үзелми аларның теге башында иске татар бистәсенә киләләр. Анда, мәсәлән, хәзердә вакытта татарлар яшәгәч, бар кешеләрне мунчага алып барырга, милли ашлар белән сыйларга, шундый туры бер татар, чын татар Казаны буенча экскурсия ясарга була. Дисәнкәдә аларны дәүләт эшләмәсә, үзебез эшләбез аны. Дисәнкәдә безнең күп тәкъдимнәрбез, албаялмаган проект дәүләт программасына. Бу проектларны читтән дә эшләп була.